Бу диңгез аты. Тышкы кыяфәте белән атка охшаса да, ул балык. Диңгез атының тәне баш, гәүдә һәм койрык өлешеннән тора. Әлеге балыкның озынлыгы 4 сантиметрдан 25 сантиметрга җитә. Ул башка балыклардан вертикаль халәттә йөзүе белән аерылып тора. Гәүдәсенең ян якларында урнашкан зур булмаган йөзгечләре аңа борылырга һәм юлында очраган киртәләрне урап үтәргә ярдәм итә. Руль вазифасын үти. Аркасындагы йөзгече гәүдәсен туры тотарга мөмкинлек бирә. Диңгез аты өскә дә, аска да, алга да, артка да йөзә. Борылып тормый. Башының ян якларында урнашкан зур күзләре аңа тирә-ягын күрергә булыша. Диңгез атының тиресе шәнечкеләр белән капланган. Ул су үсемнәрен һәм коралларны хәтерләтә. Бу сыйфаты аңа ерткычлардан яшеренергә ярдәм итә. Кирәк чакта алардан саклый да. Диңгез атының авызы юк, аны озынча көпшә алыштыра. Шул көпшә ярдәмендә диңгез аты суны һәм су белән бергә вак балыкларны, крил һәм уылдыкларны суырып ала. Диңгез атының ашказаны юк. Шуңа күрә ашаган һәр нәрсә шундук үзләштерелеп бара. Шул сәбәпле бу балыкның тамагы бер кайчанда туймый. Яшәр өчен аңа һәр вакыт ашап торырга кирәк. Диңгез атының койрыгы да үзенчәлекле. Ул бөтерелеп тора һәм бары тик тиз йөзгәндә генә турая. Мондый койрыгы белән диңгез аты су үсемнәренә тотына һәм көчле агым вакытында үзе теләгән җирдә кала ала. Диңгез атлары артык күп йөзми. Су үсемнәре һәм кораллар арасында яшеренеп, аз хәрәкәтле тормыш рәвеше алып бара. Нинди җирдә яшәвенә карап, диңгез атының төсе дә үзгәрә. Гадәттә, ул яшәгән тирәлегендә үсеп утырган су үсемнәр төсендә була. Диңгез атының уылдыкларын әни балык түгел, эчендәге махсус сумкасында әти балык йөртә. Вакыт узгач, ул өлгергән уылдыкларны суга чәчә һәм алардан маймычлар чыга. Бираздан алар нәни диңгез атларына әверелә. Диңгез атлары бары тик җылы сулы диңгезләрдә һәм океаннарда очрый. Галимнәр фикеренчә, алар безнең планетада 13 миллион ел элек барлыкка килгәннәр.